Менә Millennium күперенең аскы күренеше. Беренче карашка ул яхшы хәлдә кебек булса да, төзүчеләр күзлегеннән караганда шактый таушалган. Шуңа күрә ремонт эшләрен вакытында башкаруын хәерле ди төзүчеләр. Төзекләндерү эшләре барышында bir полосаны ябып торачаклар, ә инде икенче якта транспорт хәрәкәте ике якка да оештырылачак. Millennium'dan тәүлегенә 50 000 машина уза. Күпернең ни дәрәҗәдә сафтан чыгуын ачыклау өчен 12 июнь төнендә Әмирхан урамыннан Үзәккә бара торган өлеше ябыла. Асфальт катламын ачып, аның астындагы гидроизоляцияның халәтен караячаклар. Шулай ук нигез баганаларының ныклыгын да тикшерергә җыеналар. Төп эш күләме шуннан соң гына билгеле булырга тиеш. Шушы этапта ук зур транспорт бөкеләре хасил булса, өстәмә чара күреләчәк. Millennium'ның бер ягы ябылгач, икенче яртысында 4 полоса булачак. Икесе бер якка, икесе икенче якка. Без яңа хәрәкәтне анализлап торачакбыз. Әгәр пробкалар булса, өстәмә чаралар күрәбез. Мәсәлән, стафор режимын үзәртәбез. Сул якка бурылын тыябыз. Ремонт вакытында күпердә автобус полосасы булмаячак. Millennium'ның узынлыгы 1,5 километр, 16 ел буе капиталь төзекләндерелмәгән. Узган атнада Аныр Стаменханов та караган иде. Татарстан рәисе ремонтны вакытында ясарга кушты. Значит, предлагается в рамках ремонта. Моннан тыш 10 июньнән Казанның уң як булак урамында да юл хәрәкәте шикләнә. Кави Нәҗми урамы чатыннан уң як булак урамындагы 9-нчы йортка кадәр җир астындагы кайнар су трубасын алыштыралар. Шуңа иртән һәм кич машиналар күп йөргәндә бер әкендез 2 полоса ябылачак. Машиналарга йөрү өчен бер генә полоса кала дигән сүз. 31 августка кадәр эшне төгәлләргә вәгъдә итәләр. Будет меняться 535 метров протяженность в две трубы, это получается 535 метр озынлыктагы 2 труба алыштырылачак. Алар 1976 елда салынган булган. Ул сафтан чыккан. Соңгы елларда шушы труба 18 тапкыр тишелде. Казан үзәгендә ихтыяҗ зур булуын искә алып, аның урынына калынрак труба салыначак. И пришло время его менять. Әлбәттә, ике урындагы зур ремонт транспорт хәрәкәтенә йогынты ясаячак. Автомобильдә йөрүчеләргә тоткарлыкны исәпкә алып, юлларын алдан планлаштырырга киңәш итәләр. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.